Büyük filosof, tarihçi, siyasatçı Karl Marx revolütsiyalar tarih lokomotivlari degan. Demek revolütsiyalar lokomotiv vagonlarını tartib bargan kebek tarihni olga eterüşü kiş bulup çıga. Bugün Oktyabr revolütsiyasına 105 yıl. Haberçimiz İskender Gimaldinov tarihi vakıgalarını barladı. 20-ші ғасыр башында Қазан Россияның ең зур хәрби округының баш қаласы. Аңа 10 губерна, 2 өлкә керә. 24-26 октябрьдә власть советлар кулына күчүе игълан ителә. 1917 елның ноябрендә губернаның шәһәр һәм өязләрендә дә яңа хөкүмәт урнаша башлый. Революциялар гомумән алар искечә яшәү мөмкинлеге беткәнлектән барлыкка килә. Әгәр дә инде Россиядә шушы революция булган икән, димәк, империяның яшәү көче беткән. Тарихтан белүебезчә, Октябрь революцияның татар халкы өчен генә түгел, тулаем ил өчен тискәре яклары күп була. Большевикларның лозунглары ул дөнья күләм революция һәм милләтләр бетеп, бердән бер милләт кала. Милләтләр бетә дигән белән киләләр, алар властька киләләр. Ләкин яшәеш үзенең күрсәтә, алай гына булмый икәнлеген, ниндидер рәвештә ирлек бирергә кирәк икән. Революцияның тарихтагы мөһим сәхифәләрнең берсе булып милли республикалар һәм автономияләр. Шул исәптән 1920 елда Татарстан ССР төзелүе тора. Шунысы да бик кызыклы факт. Яңа оешкан республиканың беренче герб картасы Бакый ага Урманчы тарафыннан эшләнә. Искәндәр Гыймалтдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.